Миләүшә. Әу, Альбина. Әу. Менә шулай, дуслар, театрда безне еш гына бутыйлар. Һәм блиц сораштыру тапшыруының бүгенге кунагы артистка һәм режиссер ярдәмчесе Альбина Нугманова. Альбина спектакльдә булмаса тренингларда булмаса биюдә, я тагын берәр нинди перформанста. Һәм аны тотарга җиңел түгел, ләкин бүген миңа бәхет елмайды. Альбинаны мин бүген тикшереп карыйм. Сораулар биргән арада biz senin белән отжимания ясаячакбыз. Син әзерме? Мин Миләүшә һәр вакытта әзер. Димәк, башлыйбыз. Альбина, бездә нибары 30 секунд кына бар, һәм без башлыйбыз. Син әзерме? Мин әзер. Александр Сергеевич Пушкинның берәр әсәрен атап бир. Сказка о царе Салтане. Герой нашего времени әсәренең авторы. Михаил Юрьевич Лермонтов. Гамлет әсәрендә акылын җыйган персонаж. Офелия. Бәләкәй принцның якын дусты. Роза. Тарас Бульба әсәрендәге иң танылган фраза. Я тебя породил, я тебя и убил. Татарчасын. Әлеге юллар кайсы әсәрдән? Менә Казан артында бардыр бер авыл кырлай генә. Габдулла Тукай, әлбәттә, әсәре. Миләүшә, син сможешь әйтә. Так. Тәмле ризык ул. Иң тәмле ризык ул Хөбәдия. Күктән яуган су ишек атала. Яңгыр. Һәм соңгы сорау Эйнштейн ул атаклы Ученый. һәм галим һәм физик. Физик. Афәрин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, дусларыбыз, театрыбызга килегез һәм әлбәттә хәрәкәтләнегез. Хәрәкәттә бәрәкәт, үз-үзегезне саклагыз. 1, 2, 3.